Азнакайның Алга футбол манежында район башлыгы призына узган яңа форматтагы фиджитал футбол турнирында 8 команда ярышты. Күңелле вакыйганы беренчеләр хәрәкәте әзерләгән рух өсти торган бию ачып җибәрде. Тантаналы уен ачылышы белән шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов тәбрикләде. Мин үзем инде шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов. Шуннан да менә бүген Азнакайыбызда бик матур чара үткәрелә. Бу инде фиджитал футбол, яңа формат дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә инде бүген көндә менә үзебезнең спорт сараебызда, футбольный манежда шундый матур чара. Әлбәттә инде бик зур рәхмәт әйтергә кирәк үзебезнең оештыручыларга. Әлеге спортны оештыруда 8 команда катнаша. Анда инде Әлмәт районыннан да бар. Шуңа күрә инде шушы яңа форматны алып барырга безнең инде әйткәнемчә яңа спорт манежында шушы футболны бүген балалар уйнаячаклар. Үзебезнең спорт сөюче дусларыбыз. Башта инде фиджитал, яңадан соң инде шушы үзебезнең полига чыгып балалар футболны уйнаячаклар. Оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Мин Имамов Захир. Безнең команда Мәскәүдән җыелды. Без һәр еллар сайын команда белән җыелып уйныйбыз. Авылдашлар бөтен Мәскәү яшьләре белән тырыша уйныйбыз, җыелабыз. Шуңа күрә мондый состязание булгач, монда решили принять участие. Монда әйбәт турнирда.